Үзенә тең парны табып бәхетле булу турында хыялланмый икән. Тик аны каян табарга? Кияүгә чыгу яисә өйләнүне хәзер лотерея билеты сатып алу белән тиңлиләр. Яисә син бәхетле буласың, балда, майда йөзәсең, яисә инде гомерең буе үкенеп яшисең. Юкка гына әби-бабаларыбыз үзләренең улларын һәм кызларын димләп өйләнештермәгән. Алдан ук булачак кияү һәм киленнең нәселен белү ул ныклы гаилә төзүнең төп нигезе булган. Онытылган йолалар кире кайта. Хәзер замана яшьләре арасында да димләп өйләнешүне хуп күрүчеләр бар. Исәнмесез? Кара каршы тапшыруның бүгенге чыгарылышында без димләп өйләнешү хакында сөйләшербез. Яучылар элек-электән улылар өчен дә, яшьләр өчен дә бик абруйлы кеше булганнар. Һәм инде кайбер язмышлар турыдан-туры яучыга бәйле иде. Бүгенге көндә исә димчегә мөрәҗәгать итү бик җитди адым. Һәм һәрбер кеше андый адымга барырга җөрьәт итми, чөнки аның нәтиҗәсе нинди булуын беркем дә белми һәм билгесез. Бүген студиябыз кунаклары арасында димләшүгә каршы булучылар да бар. Бүген аларның фикерен дә ишетербез. Һәр вакыттагыча сезнең игътибарыгызга бүген дә сюжет тәкъдим итәбез. Геройларыбыз Камилә белән Дамир димләшеп өйләнешкәннәр һәм үзләрен бик бәхетле саныйлар. Дамир белән Камилә ике сабыйларын куеннарына алып, әнә шулай дүртәү гөрләшергә яраталар. Уллары Әмингә инде 5 яшь, зәңгәр күзле кызчыклары Кәримәгә 1 яшьтә 2 ай. Бу ике сабый аларның мәхәббәт җимешләре. Бер-беребезне сөю безгә гаилә корганнан соң килде ди ир белән хатын. Дамир һәм Камилә димләп өйләнешәләр. Дамир урамда, дискотекада танышу һәр вакытта да уңышлы булмаска мөмкин дип саный. Шуңа күрә ул Сөләйман мәчетендә эшләгән таныштыру бюросына мөрәҗәгать иткән. Димләшү дигәндә аны дөрес аңларга кирәк инде. Без моны киләчәк дип әйтгәндә хатынны инде эзлибез инде. Әмма ләкин аның тышкы ягында, ички ягында белә алмыйбыз инде. Әмма димче кеше ул күбесенчә я туган була, я нәрсәдер инде аны белгән кеше була, күпмедер инде сынауларны үткәргән инде кешедер инде. Аның холкын да белә инде, минем дә холкын да танып инде шуна ярылыклы инде нитә инде. Шунда без бик унай карыйбыз. Әгәр сине кем беләндер димлиләр икән, син һичшиксез аның белән кавышырга тиеш дигән нәрсә дөрес түгел, ди ир белән хатын. Никах укыган вакытларында үз ризыгы белән бардыммы дип инде сорыйлар. Ни өчен инде? Шуның да ихтияры бар инде. Хатын кызында үз ризыгы белән барамы? Аны көчләп бер кеше дә көчләп инде бирә алмый. Ир кешене дә бер кеше дә көчләтә алмый инде. Гаилә дигән инде шул вакытларында. Амна танышу инде мин таныштыканнарында башка кешене дә әгәр дә шамый инде башка кеше белән танышып та була инде. Камилә Оренбург егете Дамир белән танышканчы мәчеткә йөри. Тыйнак, сабыр холыклы, шибәр туташка Дамирны димлиләр. Кыз бәхетен сынап карарга була. Юк, бер дә куркмадым, потому что ул мусульман кеше ул. Мин анарга ул ышана бит Аллаһ Тәгаләгә. Мин анарга поверила в его веру. 2-3 ай очрашып аралашканнан соң яшьләр никах укытырга карар кылалар. Бергә торгач инде шулай мәхәббәт үзе килде, барыбер. Баштан мәрхәмәтлек инде, аннан соң мәхәббәт килә ул. Аллаһка шөкер, хәзер бер-берсен яратабыз без. Гашык булу инде ул вакытлыча инде, амна тормыш өчен инде, тормыш алып барыр өчен инде аны төрле сәбәпләр кирәк. Гашык бер мизгелгә инде бер ничә инде вакыт үзгәч инде үз-үзеннән юкка чыга. Чин мәхәббәтендә авырлыкларын кичергәч, бергә тату яшәгәч инде шулар барлыкка килә. Дамир белән Камилә инде 6 ел бергә яшиләр. Тормыш булгач, савыт-сабада шалтырый, кеше гайбәте дә ишетелә. Яшь булсалар да сынауларны аксакалларча хәл итәләр. Тормышта төрле авырулар була инде. Көнләшүчеләр дә килә, гайбәт сөйләшүчеләр дә килә инде. Без инде нәрсә кайтабыз? Аллаһ Тәгаләнең сүзләренә. Әгәр дә гайбәт итүче килгән кеше булса, без аны башта тикшерәбез инде. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шулай әйтә. Әгәр дә безнең арагызда берәр нәрсә булды, без кайтабыз инде. Карык, син хаклы, мин дә хаклы. Мин хата кылдыммы, я син хата кылдыммы? Шунда инде табыбыз инде хак далил, Кур'ан Кәрим һәм Пәйгамбәребезнең сүннәткә муафик. Ул әгәр дә үзенең хаталары булса, ул да таный, минем хаталары булса, мин дә бу хаталарны таныйм инде. Шул вакытта, алхамдулилlah, тату яшибез.
Шыннан да элек-электән яучы җибәрү һәм яшьләрне димләп кавыштыру гадәти хәл булган. Һәм инде шунысын да әйтергә кирәк, мондый гаиләләр бик сирәк кенә таркалган. Бүген исә без бөтенләй башка заманда яшибез һәм инде кешеләр арасында да шундый фикер барлыкка килгән имеш димчеләргә бары тик үз-үзенә ышанмаган, мәхәббәтенкә ышанмаган һәм инде тормышның ямен югалткан кешеләр генә мөрәҗәгать итә дип. Ә менә студиябыз кунаклары бу хакта ниләр уйлый микән? Димләшүгә бүгенге көндә кемнәр мохтаҗ? Үзләренә уңышлы гаилә оештырырга теләүчеләр мөрәҗәгать итәләр дип уйлыйм мин. Нинди кешеләрне димлиләр? Мин уйлыйм, өйалчан, менә ул кызны ышатырга мөмкин, мәсәлән, мин җигет турында әйтәм инде. Кыюлыгы җитмәскә мөмкин, аның белән танышырга, аның белән сөйләшергә. Бу беренче өйалчан кеше булды инде. 30 яшьтән артканнарында күбрәк очрый. Менә мин үземнең бәхетемне таба алмыйм, мәхәббәтемне таба алмыйм, әтием, әнием миңа булышыгыз дигән гаиләләр дә бар. Үз-үзенә ышанмаган һәм үзем сайлаган тиң ярым белән алдагы тормышта авыр булыр. Әти-әниләр сайлаган белән тормыш итү җайлырак, алар теге тормыш тәҗрибәсе белгән кешеләр. Үзе теге белми сайламаса дип дигән күбрәк ата-анасына ышанган, үзенә ышанмаган кешеләр мөрәҗәгать итә дип уйлыйм. Ул яшьтәге кешеләр, мәсәлән, 50-гә, 40-га җитеп, семьясын таба алмаган кешеләргә мөрәҗәгать итү килешәдер миңа калса, ә булай яшьләргә файдалы түгел. Минем фикеремчә, димчеләргә күбрәк үзенең дус егетләре, дус кызлары шул юл белән кияүгә чыгып, иләнеп, матур гаиләдә торган, шулардан күреп торган кызлар, егетләр мөрәҗәгать итә дип уйлыйм мин. Минемчә, карьера төзергә омтылып, шәхси тормышларына вакытлары калмаган кешеләр күбрәк димчеләргә мөрәҗәгать итәләр дип уйлыйм. Біз бұрынғы заманнарда ук димләп өйләнештіру әби-бабаларыбызның матур йоласы булган дип әйттек. Ләкин ул замандағы димләү белән хәзерге замандағы димләү алар мөгаен икесе ике төрледер. Әгәр дә яучы ул чорда гаиләләрне бик әйбәт белгән булса, хәзер исә таныштыру бюроларында егетнең дә кызның да нәселләрен бик әйбәт үк белеп бетерәләр дип әйтеп булмый. Шулай да менә бу кавыштырулар күпмедер күләмдә куркыныч та тудырырга мөмкин. Әллә ул гаиләнең бәхете була, әллә инде юк. Әйдәгез без сүзебезне башта нәкъ менә шушы бүгенге көндәге, хәзерге замандагы димләшүнең төп асылын аңлаудан башлыйк әле. Найла ханым, менә сез инде бу өлкәдә тәҗрибәле кеше, сез яшьләрне кавыштыру белән шөгыльләнәсез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дәрестәндә менә яшьләрне парлаштыру, кавыштыру шәхсән минем өчен изге эш дип саныйм. Чөнки менә безнең ул нәселдән килә торган бер һөнәр. Адәм баласы парлы булгач кына, ике канатлы булгач кына бәхетле була. Менә шушы фикерләр тынгылык бирмәгәч, бу эшкә әлбәттә курка-курка, әмма ләкин керешергә булдык. Чөнки бик күп вакытта төрле сәбәпләр аркасында кеше үз парын очрата алмый. Иң беренче мин аларны үзләрен чакырам. Әлбәттә, күреп сөйләшкәннән соң аңа менә җан байлыгын һәм эшкә матурлыгын күреп бәя бирергә тырышам. Шуннан соң әлбәттә аңа туры килгән кешене Аллаһ Раббыбыздан насыйбын ярын сырый башлыйм. Бүгенге көн яучысы ул нинди булырга тиеш? Кешенең җанын күрә белергә тиеш. Бүгенге көн яучысы ул психолог та, медик та, укытучы да һәм башка күп кенә һөнәр иясе дә булырга тиеш. Шулай булмагач, кешеләр белән эшләргә бик кыен. Бүген димләп өйләнешүгә яшьләр күп килә дип әйттек. Кемнәр күбрәк килә? Күбрәк бизнесменнар килә. Җитәкчеләр, хәтта берничә завод җитәкчеләре дә бар. Шулай ук юристлар бик күп. Мин аларны иң акыллы, гыйлемле кешеләргә саныйм. Ә менә шәхсән тормыш белән шөгыльләнергә һич вакытлары юк. Найла апа, менә бүген студиябызда мәсәлән димләшүгә каршы булучылар да бар. Мәсәлән, Миләүшә. Миләүшә, менә сез димләшүгә каршы чыгасыз. Ни өчен? Берничә ел элек мине үземне башка кешегә димләделәр. Димләп карадылар, дөресрәге. Һәм бу димләгән кеше, димче кеше, һөнәри, профессионал димче түгел иде. Бәлки шуңадыр да ул менә бу егетне бик яхшы белми иде. Менә шул белмәү аркасында ул аны туганнарын белгәнгә, әти-әнисен белгәнгә, ул аның сыйфатларын бик күпертеп күрсәтте. Ә чынлыкта исә ул кеше миңа бөтенләй туры килми торган дип үземә мәсәлән шулай тоелды. Һәм
үзен бик ясалма тотты. Ул егет өйләнәсе килде, гаилә корасы килде, шуңа бик ясалма тотты һәм менә бу әйбер миңа бик комачалады. Демәк, сез бер кайчан да димчегә мөрәҗәгать итмәячәксез һәм мондый таныштыруга сез бөтенләй каршы. Шулай булып чыга? Әгәр дә менә минем хәзер танышкан кеше, мин аның белән урамда таныштым. Әгәр дә бу мөнәсәбәтләрем бетеп китә икән, мин бәлки мөрәҗәгать әйтермен. Әлфинур ханым, менә бит сез шулай ук димләп кияүгә чыккансыз бит. Менә сезнең арадагы мөнәсәбәтләр ничегрәк булды? Бер күрүдә гашык булдыгызмы, әллә инде сез дә шулай безнең сюжет геройлары кебек аннары гына ияләшеп яратыштыгызмы? Мин иң башта үземнең беренче яраткан ирем турында бер сүз әйтеп китим әле. Менә без ирем белән менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан ниндидер күкләрдә безгә никах укылып, шулай кавыштык дип уйлыйм. Без бер-беребезнең күзенә генә карап тордык. Шуның хәтле яратышып яшәдек. Мәхәббәт җимешләре эш балабыз булдаймы? Тормыш шундый бит инде ул Аллаһ Тәгаләнең сынавыдыр. Шундый яратышып матур гына яшәгән вакытта иптәшем мәңгелеккә китеп тә барды. Шуннан мин инде шуның хәтле яратып яшәгәч, гомердә дә теге башка кеше белән кавыша алмам дип уйлаган идем. Тормыш бара. Һәм мин үземнең чыннан да менә үземә таяныш кирәген сиздем. Мин Сөләйман мәчетенә мөрәҗәгать иттем. Ул дини кеше иде, без аның белән очраштык. Әмма дә ләкин очраштык та менә беренче күрешүдә ул кеше минем күңелемә хуш килмәде. Минем бер таныш кешем инде, аның белән без бардык ял итәргә, ул миңа тормыш турында аңлатты. Менә син ялгызың, ялгыз яшәргә ярамый дигән. Мин инде уйлана башладым. Ул да әйтә, тукта әле, менә мин дәген карармын, үземнең танышларым арасында юкмы икән дип инде. И шуннан соң бер никадәр вакыттан соң әйтә, менә Әлфинур беләсеңме ди, минем бер дустымның ди, теге хатыны вафат булган ди инде. Шуннан без менә аның белән очраштык. Ул кешенең җанында ниндидер җылылык бар иде. Хәзер исә өметегезне акладымы соң ул? Әлхәмдүлилләһи шөкер. Менә һәрбер әти әни үзенең баласының бәхетле булуын тели. Кемдер инде читтән генә күзләп йөри, үзенең кызына яисә улына, кемдер аны турыдан-туры балакаем менә шушының белән очрашасыңмы, әллә танышып карыйсыңмы, әллә дип тә әйтеп карый. Һәм менә бүген безнең студиябездә утыручы әти кеше ул шулай ук димләү яклы һәм менә бер серне ачыйм әле тамашачылар алдында да. Алар үзләренең улларының да димләп иләнешүе яклы хатыны белән бергәләшеп, алар нәкъ менә шушы борынгы йоланы алга сөреп яшиләр. Сез тормышны күреп торасыз, кешеләр нәселле сыерлар, терлекләр асрарга тырышалар, сортлы игеннәр, ашлыклар утыртырга тырышалар. Кешеләр үзләре эш иткән әйберләрнең нәселле булуын, сортлы булуын телиләр. Кешеләрнең нәселен кем карый? Инде гомергә безнең татар халкы җир шарында яшәгән нәселен саклап, нәсел турында кайгыртып, чөнки мәхәббәт, гаилә төзү, балалар белән, нәсел белән, ил белән бәйләнгән төп проблема шунда. Инде аның инструменты нинди булуы башка. Чөнки мәхәббәт, танышу, ул гаилә төзү, балалар үстерү өчен кирәк. Балаларның нинди булуы нәселдән килә. Мин дил законнары буенча без биология укыганда мәктәптән беләсез, генетиканың законнары бар. Бердән бер экземпляр килеп чыга, 3 буыннан соң кабатлана, 7 буыннан соң кабатланырга мөмкин. Шуңа күрә безнең бабайлар әйткәннәр, 7 буынны тикшереп карарга дигәннәр. Мәхәббәт сукыр булмаска тиеш. Хатын ышамаса, аның белән аерылып китеп була. Ләкин баладан аерылып булмый, ул мәңге синеке. Һәм мәңге аның өчен җавап бирәсең. Марат Вазыйхович, менә сезнең улларыгыз димләшүгә каршы килмиме? Димләшү нинди формада? Танышу формалары төрле булырга мөмкин, әлбәттә, ләкин алар үзләре танышкан кешеләрдә, без тәкъдим иткән кешеләрдә яхшы нәселле булырга тиеш, һәм икенчесе аларның күңелләренә ошаган кешеләр булырга тиеш. Бу мәсьәләдә уңышларыгыз бармы соң? Улларыгызга таптыгызмы тиң ярларны? Минем улларым өйләнмәгән әле. Шундый бер сорау туа, яшьләрдә дә мондай сорау туырга мөмкин. Бу бит ничектер теге кешене товар итеп күрсәтү, кимсетү булмас микән менә бу нәрсә шул ягында? Мин ошамаган кеше белән торырга тиеш түгел. Сөләйман әфәнде, менә без тапшыру башында да әйтеп үттек, менә һәркем үзенә тиң парны эзли дип. Менә бу димләү, ул ничектер ике кешене бер-берсенә кавышуда мәҗбүр итү булып чыкмыймы менә дин ягыннан ничегрәк?
Монда мәҗбүрилек юк, бу хакта әйтелде. Бик яшьләр тарафыннан бик матур итеп үзе сайлый бит, үзе теләгәнгә кияүгә чыга һәм өйләнә дигән бик матур фикерләр әйтелде. Әмма инде мәҗбүр итү динебездә юк, ансы билгеле. Тик кайберәүләр имештер диндә, имештер шаригатта шундый ниләр бар, кешеләр өйләндерү һәм башка бу дөрес түгел, Коръәнгә туры килми, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сүннәтенә туры килми, шулай ук татар халкының гадәтләренә туры килми. Гәрчә урлап алып китүләр булды тарихыбызда, төрле төбәктә яшәүче татарларның андый гадәтләре дә булды. Ләкин Айдар Галим ярын ишетсәң, ул урланган кыз үзен бәхетле сизеп, Худайга шөкер итеп яшәде дигән шундый мәгънәдә җөмләләр дә бар. Әмма инде шариғатыбызда димче яки димләү яки кемгәдер кемне таныштыру, тәкъдим итү, аның хакында мәгълүмат бирү, шул нәтиҗәдә өйләндерү бу бик яхшы йола яки эш яки гамәл дип санала. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәте булып тора. Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм шәхсән үзе я фәлән, эй хатын, мин теләр идем син менә бу дустыма кияүгә чыгуыңны диеп күрсәтеп алып килеп таныштырып өйләнгән дә бар. Хәтта бер көнне бер хатын килеп, я Расулаллаһ, мине кияүгә ал дип сорады. Карагыз, динебездә, дин әйтик кануннарында үзе тәкъдим итүгә дә хукуклы хатын кызларыбыз. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм каршына килеп, я Расулаллаһ, мине кияүгә ал дип әйтте. Шунда мин сине яратмыйм, әмма менә бу дустым буйдак, анарга кияүгә чыксаң мәслихәт булыр иде дип әйткәч, Пәйгамбәрем әйткәч кияүгә чыгам дип шул иргә, шул кешегә кияүгә чыкты. Шунардан чыгып әйтәсем килә, димләү, бер-береңне таныштыру, тәкъдим итү, дөрес ялган сөйләмичә, чын барлыкны сөйләп, аның сыйфатларын дөрес баян кылып, ул вакытта Аллага тапшырып кияүгә чыгу, өйләнү дә дөрес була һәм иншалла нәтиҗәле дә була. Ләкин әгәр синең тәкъдиреңдә, тормышыңда димләп кияүгә чыгып та аерылу әйтик килеп чыкмаса, нәтиҗәдә әйтик мөхәббәт үсмәсә һәм тормыш көйләнмәсә, ул вакытны моны Аллаһның сынавы дип кабул итеп алырга кирәк. Кемдер монда фикер әйтте, әлләнчә ел йөрергә кирәк дип. Ә бит без күреп торабыз. 2-3 ел йөреп өйләнешеп аерылсалар да характерларыбыз туры килмәде диләр. Әмма 2-3 ай гына танышып, шәхсән үзем мәсәлән, әлбәттә минем вакыйга икенче, 14 яшьтән әним әйтте, менә фәлән абыстай бар икән Казанда, аның кызы бар икән, шуны аласы, мин хыялланып үстем, шул кызны алам дип алдым да, уңышлы булды, чөнки мин Аллаһ өчен, әниемнең ризалыгы өчен эшләдем, һәм инде мөхәббәт тә бар, тормыш та яхшы, 30 ел яшибез. Ләкин алай-булай димләнгән кешеләр аерылган тәкъдирдә дә моны начар күрергә түгел, бәлки Аллаһдан миңа сынау, бәлки үзендә дә гаеп бардыр дигән фикер белән тагы да бу эшкә тотынырга, инде үзең табигый рәвештә табу әлбәттә өстенрәк булып тора. Ләкин барбер димче бар, әтиеңме, әниеңме, күршеңме, үзеңме, үзеңә димче. Һәм Аллаһ Тәала Коръән Кәримдә әйтә: "Ва таавану алал бирри ват тaqва." Сез яхшылыкка һәм тақвалыкка, ягъни Алла каршында чиста булуга ярдәм итишегез, күмәкдаш булыгыз, күмәк итегез. Ди Аллаһ Тәала, бу Аллаһның таләбе. Димәк, бу эштә яхшы һәм киләчәк өчен, әйтик, җәмгыятебез өчен дә бик хуп, бик яхшы эшләрдән дип санала. Тапшыруга әзерләнгән вакытта без студиябезгә яшьләрне нәкъ менә димләү юлы белән өйләнешкән яшьләрне чакырырга теләгән идек. Алар шушы кавышуга барсалар да, кешегә үзләренең нәкъ менә димләү юлы белән өйләнешүләре хакында әйтергә теләмиләр, моны яшерәләр. Яшерүнең сәбәбе мәктәп тәрбиясендә, чөнки безнең уйлап карасагыз, бездә бит нинди очраклы мәхәббәт культурасы үстерелә мәктәптә. Еш кына безнең җәмгыятьтә шундый фикер таралган. Әгәр кеше димчегә мөрәҗәгать итә икән, димәк ул үзе табарга сәләтә түгел, кемнеңдер ярдәме мохтаҗ дигән фикер яши. Шуңа күрә дә миңа калса яшьләр менә димләшү юлы белән танышканнарын яшерәләр. Игътибар, 30 март, спорт сарае, Венера Ганиева.
Укытучы апаларын туган көне белән тәбрикләргә, изге теләкләрен белдерергә эстрада йолдызлары җыела. Башлана 18 сәгать 30 минутта. 30 март Уникста Татарстанның халык артисты, композитор Ганс Сайфуллинның юбилей кичәсе. Эстрадабызның асыл җырчылары Резида Шәрәфиева, Илсаф, Закир Шахбан, Эльвира Хайруллина, Айгөл Бариева, Рәсим Низамов, Дилә Нигъмәтуллина, Казан егетләре, Алсу Әбелханова, Бәшира Насырова, Ганс Сайфуллин җырларын башкара. Рәхим итегез. Дрель, ышкы, пышкы, мастерга бүләк булыр. Таҗик-Гызат урамы 15. Мастер, бер нәрсәдә артык түгел. 8-9 апрель Уникста Дилә һәм Булат Нигъмәтуллиннарның «Җырчы тормыш» исемле өр-яңа концерт программасы 292-7006. Һәр якшәмбе сайын Гүзәл Сәгыйтова һәм Искәндәр Сиражи татар мәдәнияте турында сөйләшергә чакыра. Тик хәзер мәдәният дөньясында тапшыруының эфирга чыгу вакыты үзгәрә. Программаны якшәмбе көндезге сәгать 3-тә карагыз. Кабатлау иң уңайлы вакытта. Пәнҗешәмбе кичке сәгать 7-дә. Добро пожаловать в мир нового цифрового телевидения. Теперь вы можете управлять телевидением в зависимости от собственных желаний. Выбирать пакеты телеканалов для подключения. Заказывать фильмы по своему запросу. Летай ТВ. Телевидение, которое подстраивается под вас. 26 марта в 10 часов. День открытых дверей. Казанский государственный аграрный университет. Безгә мөгаен тарих белән дә кызыксынучы, үзенең иҗаты белән дә халкыбызга һәрвакыт мөрәҗәгать итүче танылган шагыйрьнең дә фикерен ишетергә кирәк. Бүген бездә кунакта Ринат Харис. Рәхим итегез, Ринат әфәнде, без сезне үзебезнең янга чакырабыз. Ринат абый, сез бик узак еллар дәвамында үзегезнең хатыныгыз Лилия апа белән бергәләшеп яшисез. Без сезне театр концертларда бергә күрәбез һәм сорыйсы килә, сез үзегез Лилия апаны кайда эзләп таптыгыз һәм ничек очраштыгыз? Мин үземнең хатыныма, Лилия ханымга, ул вакытта студентка Лилиягә шын мәгънәсендә шагыйрәнә мәхәббәт белән өйләндем. Шын мәхәббәт белән өйләнгәнгә күрә, менә без инде 50 елга якын хәзер бергә яшибез, балалар, оныклар үстерәбез һәм үзебезне бик бәхетле кешеләр итеп сизәбез. Димләп өйләнешкән гаилә бик ныклы була дип әйтәләр. Әмма сез бит әле димләп өйләнешмәгәч, үзегез генә танышып өйләнешкәч тә бик бәхетле гомер кичерәсез. Дөньяга ни өчен кеше пәйда була һәм килә? Үзенә бәхет табыр өчен. Ир кеше хатын-кызсыз берничек тә бәхетле була алмый. Алтын кашык белән, алтын тәлинкәләрдән иң затлы азык ашап, сарайларда торса да, патшалар кебек, бит, ул бәхетле була алмый. Хатын-кызда иратсыз бер кайчанда бәхетле була алмый. Аларның бергә кушылган мизгелегенә бәхет китерә һәм менә шушы мизгел кеше өчен, адәми зат өчен иң кадерле мизгел. Яучылык, димчелек менә шушы мизгелгә хезмәт итәргә тиешләр. Ягъни яучылык белән димчелек әгәр дә мәхәббәтне якламасалар, мәхәббәтне саклау юнәлешендә эшләмәсәләр, яучылык белән димчелек бәхет китерә алмый. Димәк, ул кирәкле эш булып санала. Яучылык белән, димләү эше белән теләсә кем шөгыльләнә аламы? Яучылык һәм димчелек һәр вакытта булган ул. Алып карагыз, безнең хәтта борынгы әдәбиятны Фатих Хамиди, Радди бичара кыз яучы булган, бит. Абдрахман Ильяси бичара кыз яучы. Алып карыйк Башмагымны, Таҗик Гыйззәтнең. Шул ук яучы. Галия бану Мирхәйдәр Фәйзи әсәрендәге яучыны тикшереп карасак, гаҗәеп эш. Яучы шулай итеп эшли ки, трагедия туа. Яучы бер әйбер уйлый, үзенең фикерен Бәдри белән аның хатынына, Галия бануның әти әнисенә җиткерә алмаганга күрә, трагедия барлыкка килә, атыш,
үтереш һәм башка әйберләр. Ягъни яучы, димче гаҗәеп дәрәҗәдә үз эшенең остасы булырга тиеш. Ул яучылык булган дип әйттем, бар һәм булачак. Әмма ләкин яучылыкка кәсеп, һөнәр итеп карасак, ул бер нәрсә. Кәсеп һәр вакыт хөкүмәткә налог түләтә. Әгәр дә инде яучы һәм димче бу мәсьәләгә кәсептән өстен ноктага менеп караса, мәхәббәтнең сакчысы һәм яклаучысы булып караса, зур җаваплылык ул әлбәттә кирәк. Сүз булды генофонд турында. Анысы да бар. Генофондны яучы саклый алмый. Генофондны сезнең белән без, ир белән егет белән кыз, ир белән хатын генофондны саклый. Әмма ләкин аларны сакларга өйрәтүче, әнә шул тәҗрибәле яучы. Тәҗрибәле яучы өйрәнү тәҗрибәле яучылыктан башлана. Әтияне яучы булырга мөмкин. Абый, туганнар, күршеләр, каршылар яучы булырга мөмкиннәр. Ринат абый менә әйтеп үттеләр бит, үзенә үзе яр таба алмаган һәм ниндидер күләмдә кыюлыгы булмаган кешеләр генә димләп өйләнешүгә бара дип. Ни өчен димләп өйләнешүләрен яшерәләр дип әйттек, Зәйби. Менә бу сезнең сорауның дәвамы һәм концентрациясе. Гаилә құруның төп табигый нигезе мәхәббәт. Бар урыслар әйтәләр, брак по расчету. Бу исәп-хисап бер якта, мәхәббәт икенче якта. Менә шушы әйберне яшерер өчен мин табигый җаным, тәнем белән яратып өйләндем. Минем гаиләм шын табигый нигезгә корылган икәнне күрсәтер өчен кешеләр үзләренең әнә шушы ярәшеп, димләшеп өйләнүләре турында сөйләргә яратмыйлар. Димчелек, дөресен генә әйткәндә, ул диннән дә айрым, аны дин белән генә дә бәйләргә ярамый. Әлбәттә сәясәт белән генә дә бәйләргә ярамый. Анда коммунистлар белән генә дә бәйләргә ярамый, капиталистлар белән генә дә бәйләргә ярамый. Чөнки мәхәббәт капиталистлар арасында да бар, феодаллар арасында да булган, патшалар арасында да, көтүчеләр арасында да булган. Төп мәсьәлә монда мәхәббәттә. Бит татар халык җыры бар. Димләгез кызның шибәрен, егет үзе сөйгәнен ди. Гомерлек ярыңны сайлау ул күлмәк сатып алу гына түгел. Ошамады әле бу миңа дип салып ташлап булмый. Һәм шуны да онытмаска кирәк. Яр сайлаганда син үзеңә гаилә пары гына түгел, нәселеңне дәвам итүче балаларыңның әтисен яисә әнисен дә сайлыйсың. Шуңа күрә танышу, кавышуның мөмкин булган барлык кулай алымнарыннан файдаланырга кирәк. Әгәр дә инде бүген безнең тапшыруыбызда әйтелгән фикерләр димләп өйләнешү сездә кызыксыну уяткан икән, рәхим итегез, алга бәхетегезне теләгез. Аллаһ Тәгалә дөньядагы бар җан ияләрен дә парлы-парлы итеп яраткан. Үзегезгә дә тиң ярны табып, тигез гаилә корып яшәргә насыйп булсын. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сау булыгыз.